Хәерле көн, туган җирем. Хәерле көн, торган җирем. Илем, көнем, туганнарым. Авылларым, калаларым. Хәерле көн. Килеп җитте көткән сәгать. Изгелекләр кылыр өчен чыгып торсын төрле сәбәп. Эфирда Килдебәк урта мәктәбеннән Мәктәп ТВ тапшыруы. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз! Сезне үзебезнең якты, матур, яраткан мәктәбебездә сәламлибез. Килдебәк урта мәктәбенең районда укыту, тәрбия эшләре буенча алдынгылар рәтендә. Сәбәбе, бездә үз эшләренең остасы булган, тырыш педагоглар эшли. Бездә акыллы, тәрбияле, белемгә омтылучы укучылар укый. Шулай ук мәктәбебезне энергияле, заман белән бергә атлаучы, тәҗрибәле җитәкчеләр әйдәп бара. Мәктәбебез директоры Мавлитов Нияз Миннәхмәтович, укыту эшләр буенча директор урынбасары Вәлиева Алинә Фәнзиловна, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Латыпова Рәүфә Альберт кызы. Мәктәп, белем йорты, белем бирү торышы турында сөйләргә сүзне Вәлиева Алинә Фәнзиловнага бирәбез. Укытучы сүзен изге сүз. Һәр кеше бу сүзнең тирән мәгънәсен аңлый, төшенә. Укытучы бөтен көчен куеп, укучыларның яхшы итеп үз фикерләрен җиткерергә, яхшылыкны балалар күңеленә сеңдерергә, тормышны аңларга, аны яратырга өйрәтә. Аларның уңышларына чын күңелдән шатлана. Менә без дә укучыларыбызның уңышларына сөенеп, тәм табып эшләп йөрибез. Аллага шөкер, нәтиҗәләребез дә юк түгел. Бу уку елында мәктәбебездә 104 укучы белем ала. Алар Килдебәк, Сабабаш, Мәртен, Туктар, Арташ, Икшермә һәм Сабаның үзеннән килеп белем алалар. Аларга барлыгы 24 педагог белем һәм тәрбия бирә. Фән олимпиадаларына килгәндә, укучыларыбыз ел да яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Узган уку елында укучыларыбыз муниципаль этапта 19, район олимпиадасында 6 урын яуладылар. Республика этабында 6, халыкара олимпиада 1 урыныбыз бар. Бу уку елында укучыларыбыз муниципаль этапта 16, район олимпиадасында 3, республика этабында 1 призлы урын яуладылар. Хәзерге вакытта региональ һәм республика күләм олимпиадалар бара. Әле 6 укучыбызның шунда катнашасы бар. Уңышлар аларга. Бердәм дәүләт имтиханнарына да тукталып үтик әле. 21-22 уку елында укучыларыбыз рус теле, математика профиль һәм база юнәлеше, биология, информатика һәм рус әдәбиятыннан бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырдылар. Төп фәннәр булган рус теленнән мәктәп буенча уртача балл 78,8, математика профиль юнәлеше 80, математика база юнәлеше 4,33 билгесенә тигез булды. Айрым фәннәргә килгәндә, мәктәп буенча уртача балл биология фәненнән 48, рус әдәбиятыннан 82, информатика фәненнән 80 баллга тигез булды. Узган уку елында мәктәбебезне тамамлаган медалистыбыз Шамилов Алмаз сайлап алу фәне булган информатика фәнен 100 баллга тапшырып, мәктәбебезнең данын республика һәм Россиягә танытты. Уңышлар аңа. Бу уку елында да бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек эшләре бара. Укучыларыбыз сынатмас дип ышанып калабыз. Шунсы сөендерә, мәктәпне тамамлаган бөтен укучыбыз да үзенең белемен урта яки югары белем уку йортларында дәвам итәләр, җәмгыятькә файдалы профессияләр үзләштерәләр. Мөгаллим ул гомере буе укый, өйрәнә. Үзенең һәм укучыларының уңышларына чын күңелдән сөенә белүче, көчле ихтыярлы, сабыр кеше. Бала күңеленә изгелек орлыклары чәчкәндә, бөтен тормыш тәҗрибәңне, белемеңне укучыларга бирергә, күңел җылыңны өләшә белергә кирәк. Шул чакта чәчкән игелек, шәфкатьлелек орлыклары тигез шытымнар бирә, үсә. Тик алар корымасыннар иде. Аларны саклап калу безнең изге бурычыбыз. Бүген бездә парламент дәресе кысаларында Татарстан Республикасы Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе әгъзасы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты әгъзасы, безнең хөрмәтле спонсорыбыз Марат Ибрагимович Галиев белән очрашу булды. В Сабинском районе сколько процентов татарского населения проживает? Нужно сказать о вреде двух вещей обязательно. Они на самом деле вредны, они доставляют в какой-то степени кому-то радость, где-то человек старается выглядеть взрослее. Это курение и алкоголь. Мы не говорим уже ни про какие наркотики, это даже не обсуждается. Я вам про вот эти элементарные вещи, которые очень сильно влияют, особенно на ваш детский организм. Вы сейчас очень чистые и открытые, у вас иммунитет еще сильный, но вы также и негативное очень быстро впитываете, которое останется у вас навсегда, на всю жизнь. Хөрмәтле спонсорыбызның мәктәбебезгә ярдәме зур. Аның ярдәме белән хореография бүлмәбез заман таләпләренә туры китереп әзерләнде. Узган уку елында зур, яхшы музыкаль аппаратура бүләк итте. Спонсорыбыз ел саен мәктәпкә керүче беренче сыйныф укучыларыбызга сумкалар һәм мәктәпкә кирәкле әйберләр тапшыра. Мәктәбебездә оешкан шахмат зонасы да аның ярдәме белән барлыкка килде. Марат Галиевка рәхмәтебез зур. Алга таба аңа ныклы сәламәтлек, эшендә зур уңышлар телибез. Бүгенге көндә безнең 11 сыйныф укучысы татар теленнән республикада призер булды. Дилүс, республикага хәтле республикада урын алуыңның серләрен әйт әле безгә. Татар теле яраткан дәресләремнең берсе. Яраткач, кызыксынуым да көчле. Олимпиадага әзерләнгәндә төрле интернет сайтлардан әзерләндем, шулай ук әдәби әсәрләр дә укыдым. Татар теле укытучысы Нияз Миннегаяновичның минем урыннар алуда өлеше бик зур. Районыбызда үткән ел укытучысы конкурсында безнең мәктәбебез педагоглары актив катнаша. Бу уку елында география укытучысыбыз Мөхәрләмов Ринат Габдуллович призер дәрәҗәсенә иреште. Ринат абыйның укыткан фәнен генә түгел, үзен дә бик яратабыз. Аның дәресләре кызыклы, мавыктыргыч үтә. Ул үзе эшенең остасы. Бер ел дәвамында безнең яңалыкларыбыз күп булды. Барысын да сөйләп бетереп булмаса да, сезгә иң матурларын күрсәтеп китәбез. Хәерле көн, исәнмесез, әти-әниләр, әйбәт кенә килеп җиттегезме? Белгәнегезчә инде без бүген сезнең белән имтихан тапшырырга килдек. 5 класс укучыларының әти-әниләре нинди булырга тиеш икән? Ноябрь аенда район мәктәпләренең әти-әниләре комитетлары арасында тату сыйныф серләре конкурсы узды. Безнең мәктәптә 5 сыйныфның әти-әниләре комитеты уңышлы чыгыш ясады. Иң якты йолдызлар номинациясенә җиңү яуладылар. Класс җитәкчесе Корбанова Ләйсән Тәлгатовна. Әйдәгез безнең әти-әниләр комитетының чыгышын искә төшереп китик әле. Иң кадерле кешеләребез, әниләребез. Бу уку елында әниләр көнен без барлык әниләребезне дә чакырып бәйрәм иттек. Әниләребез төрле конкурс, бәйгеләрдә актив катнашты. Балалары белән концерт номерлары әзерләделәр. Гомумән, бәйрәм барыбызга да ошады. Ә хәзер шул бәйрәмнең күңелле моментларын сезгә дә тәкъдим итәбез. Укудан соңгы вакытыбызны файдалы үткәрәбез. Укучылар, кечкенә актерлар, театр түгәрәге, минем кече ватаным, яшь иҗатчы, баскетбол, футбол, бию түгәрәкләренә йөриләр. Мәктәбебездә бию сәнгатен үстерү максатыннан оештырылган хореография түгәрәге уңышлы гына эшли. Әлеге түгәрәкне Нигматҗанова Диләрә Илгизовна җитәкли. Укучыларыбыз Золотой каблучок, Талант фест конкурсларында призлы урыннар яулыйлар. Бездә бер бәйрәм дә биюләрдән башка үтми. Яшь иҗатчы түгәрәгенә безнең 5 һәм 6 сыйныф укучыларыбыз бик теләп йөриләр. Ринат Габдуллович түгәрәккә йөрүчеләребезгә агач эше серләрен өйрәтә. Баскетбол, футбол түгәрәкләре егетләребезнең иң яратып йөргән шөгыльләре. Ләкин бу түгәрәкләргә безнең егетләр генә түгел, кызларыбыз да яратып йөри. Районыбызда күптән түгел үткән баскетбол 3-3 ярышларында кызларыбыз районда 3нче урынга лаек булдылар. Җитәкчесе Гобәйдуллин Рифат Минәхмәтович. Минем кече ватаным түгәрәге үзенең үзенчәлеге белән аерылып тора. Җитәкчесе Абдуллина Ләйсән Минәхмәтовна түгәрәккә йөрүчеләрне эзләнү, тикшеренү эшләренә өйрәтә. Алар белән бергә музей экспонатларын җыя, авылыбыз тарихын ныклы өйрәнә. Музеебыз 2003 елдан бирле эшләп килә. Еллар буена җыелган материал, экспонатлар мәктәп музее фондына нигез булдылар. Еллар узган саен фондыбыз тулылана гына бара. Монда кулъязма китаплар да бар. Шулай ук 19 гасыр ахырында чыккан басма китаплар да тупланган. Борынгы көнкүреш әйберләре зур урын алып тора. Бөек Ватан сугышы геройлары, тыл батырлары турында да язмалар тупланган. Герой якташыбыз, Дан орденының тулы кавалеры Корбангали Тимергалиевка багышланган стенд урнашкан. Әлеге түгәрәк укучыларда патриотизм тәрбияләүдә зур ярдәм итә. Мәктәбебездә бу уку елыннан кечкенә актерлар театры түгәрәге эшли. Бу түгәрәккә башлангыч сыйныф укучылары, бигрәк тә беренче класс укучылары яратып йөри. Алар бу уку елында күп кенә күмәк номерлар өйрәнделәр. Шалкан, бияләй әкиятләрен сәхнәләштерделәр. Кечкенә актерларыбызның чыгышлары безгә бик ошый. Республика күләм Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр конкурсында укучыларыбыз уңышлы катнашты. Сәхнә серләрен аларга иҗади укытучыбыз Нурмөхәммәтова Гөлшат Мөдәрисовна өйрәтә. Әйдәгез укучыларыбызның иҗат эше белән танышыйк. Мина йокламы таяк, бала сага ярата, көне буе кайда йокларга соң, басымны ата. Ай-ай, нәрсә бу? Тук-тук-тук бияләйдә кем яси? Мин тычканчы еллык. Мин куянкай, син колаккай. Мин бака бакылдак. Мин әтәч кикрикүк. Мин тиен, җирән тиен. Ә мин төлке хәйлә бай. Мин песи пышка. Ә син кем? Мин аяклы таяк. Мине дә кертегез әле. Ә безнең урын юк бит. Ярар, мин ишек төбендә генә. Юк, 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 юк. Ярар, мин тәрәзәдән кереп карыйм. Юк, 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 юк. Ярар, мин түбәдә генә. Юк, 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 юк. Аю дустым, әйдә матур иттереп йорт салыйк, анда син дә сиңа да рәхәт булыр, бүтәннәргә дә рәхәт булыр. 2022 елның 5 сентябрендә Россия мәктәпләрендә яңа сыйныф сәгатьләре циклы башланды. Разговоры о важном. Мөһим әңгәмәләр. Белем бирү контекстының бердәмлеген саклау зарурлыгын исәпкә алып төзелгән атналык дәрестән тыш дәресләр циклы. Анда Россия Федерациясенең традицион кыйммәтләренә нигезләнгән кызыклы, файдалы, көн кадагына сугучы актуаль темалар, һөнәри юнәлеш яктыртыла. Бу дәрестән тыш эшчәнлек патриотик тәрбия бирүгә зур этәргеч бирә. Бездә патриотик тәрбия бирүгә зур басым ясала. Хәзерге вакытта мәктәбебездә хәрби-патриотик айлык кысаларында Муса Җәлил иҗатына багышланган конкурс бара. Укучыларыбыз аның шигырьләрен яттан сөйли, әсәрләренә багышлап иллюстрацияләр ясыйлар. Шулай ук Муса Җәлил иҗатына багышланган шигырьләр язу конкурсы да игълан ителде. Муса Җәлил, ышанма. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган арып дисәләр, син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Илдән киттем, ил һәм синең өчен, автоматым асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагы ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас якынлы җир тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламы соң, җиңеп үлгән мондый үлемне? Кашипова Азалия Муса Җәлилгә багышлап шигырь язган. Әйдәгез аңа сүз биреп китик әле. Шагыйрьләрнең үз сүзләре хактыр, язалардыр йөрәк түреннән. Үзе кичермәгән, күрмәгәнне сөйли алмас алай тирәннән. Укыдык без төрле шагыйрьләрнең әсәр-шигырьләрен һәм үткәрдек күңел түрләреннән Муса Җәлилнекен. Тетрәндергеч кызыл ромашкалар авыр язмыш шаһите, чолганышта яраланган солдат канының кызыллыгын тою әрнетте. Соңгы җыр, Хөкем алдыннан һәм башка бик күп шомлы әсәрләре безнең хисләр дәрьясының дулкыннарын ярган ярдан ярга илтеп бәргәләде. Тик бетмәгән йөрәк дөм каралып, сугыш афәтләрен кичерсә дә, күңел яктылыгын саклаган ул, котылуга өмет күрмәсә дә. Патриотик айлык кысаларында хәрби җырлар өйрәнү, маршировка оештыру, спорт уеннары, Ягез әле, егетләр кичәсе һәм башка чаралар үткәрү планлаштырыла. Бүген без сезне ашханәбез эшчәнлеге белән дә таныштырып китәсебез килә. Укучыларыбыз ике тапкыр кайнар ризык белән тәэмин ителәләр. Күп балалы гаиләләрдән булган укучылар район башлыгы күрсәтмәсе нигезендә бушка туклана. Пешекче апаларыбыз Лариса Ваисовна һәм Рәмзия Хәлиловна безне бик тәмле ризыклар белән сыйлыйлар. Менә шулай яшибез, укыйбыз, иҗат итәбез. Мәктәп ул, гаҗәеп дөнья, ул икенче өебез. Мәктәп елларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә, һәр минутның кадерен белеп, акыл белән эш итәргә кирәк. Белем алу ул энә белән кое казу дип белми әйтмәгән борынгылар. Укучыларыбызга белем үрләрен яулауда зур уңышлар, нык сәламәтлек, бәхет телибез. Күкләребез тыныч булсын. Һәр кеше үзен бәхетле тойсын. Сәламәтлек юлдаш булсын. Якты, тыныч көннәр сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!